Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Yozғы ижат бейремі. Қолабызда Талантлар фестивалінің зор финалы өтті. Биючілер, жыршылар, хәтті алар барысы да профессионал түгел. Алар көпшілік ішшілер, бары бір шул кішілерінің өзінше талантлары бар. Алтын фондны бүлекләділер. Әлмәт музыка күлиеті юбилейін бейрем ите. Вы знаете, нам действительно очень повезло, то, что 60 лет назад у нас появился музыкальный колледж. Сәләтле балалар. Бүгілмеде мектеп театр коллективларының шәһәр күләмендегі фестивалі болыбызды. Бұл фестивальда біздің барлығы 8 мектеп қатнаша финалға шығушылар. Нефт юғары мектебі кампусы базасында 21-ші түбек фәнни ғамәли конференция ұзды. Беріде нефт түбегі мектеплерінің 8-11 сыйныф оқушылары өз сәлетлерін көрсет алды. Конференция Татнефть компаниясының сәлетлі балалар программасы қысаларында ұйыштырылды. Школьники науки 21 века мектеп оқушылары 21-ші ғасыр фәніне конференциясы сәлетлі балалар программасы ішенлігінің бір юнәлші болып тұра. 20 ел ішінде анда Татарстанның көньяк көншығышындағы 10 меңнен артық оқушы қатнашқан. Конференция традицион рәвештә 2 юнәлеш буенча үткәрелә. Табигый һәм гуманитар фәннәр. Алар быел 9 секциягә бүленде. Проектларны яклау өлешенә җибәрелгән 200 эшнең 94-е сайлап алынган. Төп мақсат нинди? Оқушыларны фәнгә җәлеп итү. Әлегә кичкенә фәнгә булса да, аларда нәкъ менә анализлау, турыдан-туры предмет эшчәнлегенә кертү сәләтен үстерү. Чөнки аларга мәктәп предметлары кайвакыт күңелсез тоела. Ә бит чынлыкта аларда һәрвакыт уйлау һәм үсү өчен кайвакыт хәтта күңелле идеяләр дә табырга мөмкин. Для проведения мы использовали точечный маршрутный учет. Аудиторияләрдә дулкынланучы катнашучылардан кала таләпчән жюри да бар иде. Аның составына шәһәрнең югары уку йортлары һәм югары квалификацияле мәктәп укытучылары керде. Конференция ярдәмендә күп кенә балалар фәнгә беренче адымнарын ясап, тикшеренү эшчәнлеге белән танышканнар. Аларның берсе Вәсилә Бадгиева. Ул конференциядә 19-нчы гасырдагы авыл татар һәм керәшен хатын-кызларның традицион костюмының тарихи үзенчәлекләре һәм аларның элементларын реконструкцияләү проекты белән уңышлы дебют ясады. Кряшинам одним из немногих долгое время удалось сохранить архаичный пошив традиционного костюма. Минем беренче әби кряшин, икенчесе татар, шуңа күрә бу тема миңа бик кызык. Растения используются и в Магаданской области, Республика Татарстан. Һәр секциядагы экспертлар темаларның әһәмиятен һәм актуальлеген, максатлар һәм бурычлар куюны тикшерү өчен сайланган методиканы бәяләделәр. Рәзилә Нурвалиева бу критерийларны яхшы белә, чөнки ул үзе проектларын төбәктә генә түгел, бөтен Россия дәрәҗәсендә дә яклаганы бар. Минем тема үсемлек үсешенең биостимуляторы буларак хлорелла вульгарис су үсеме суспензиясын куллану иде. Ул үсемлек үсешен гадәти су белән сибүгә караганда яхшырак үсешкә этәрә торган бер күзәнәкле су үсем турында. Иң яхшы хезмәтләр авторлары дипломнар һәм истәлекле бүләкләр алдылар. Өстәмә рәвештә табигать фәннәре юнәлеше секцияләреннән конференция лауреатлары киләчәккә адым Бөтен Россия программасы кысаларында Яшьләр академиясе мәктәп семинарына бару мөмкинлеге алдылар. Анда алар галимнәр җитәкчелегендә үз проектлары өстендә эшләвен дәвам итә алачаклар. 36-нчы ел рәттән Татнефть профсоюзының сәнгать үзешчәннәренең иҗади бәйгесе Татнефть компаниясының структур бүлекчәләренең аңа бәйләнешле оешмаларының шулай ук профильле уку йортлары студентларын һәм педагогларын берләштерә. Узган елларда Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Талантлар фестиваленең зур финалы узды. Язгы иҗат бәйрәмендә Ләйсән Галиева булып кайтты. Татнефть профсоюз йолдызлары профессиональ артистлардан да узра. Җырлаудан һәм биюдән алып, шигырь укучыларга һәм актерлык спектакльләренә кадәр. Монда сәхнәгә үз сәнгате белән балкырга шугучы һәр кем өчен урын табылды. Быел катнашучылар саны 1000-нән дә артып китте. Ә сайлап алу этабында жюри 15 сәгать дәвамында 200 чыгыш карарга өлгерде.
фестиваль талантлық бит ул. Былай гына алай аталмый. Монда кем тели шул килә ала, үзенең талантын, бүтән белгәннәрен күрсәтә ала. Һәм бик югары уровньларда күрсәтәләр. Биючеләр, җырчылар. Хәтта алар барысы да профессионал түгел. Алар күпчелек эшчеләр. Барыбер шул кешеләрнең үзенчә талантлары бар. Фестиваль кеше яшьтән алып олыларга кадәр барысында җыйды. Чыгышларын тагында бизәп катнашучыларга гаиләләре дә ярдәмгә килгән. Фестиваль гаилә елына багышланып, гаилә кыйммәтләренең үзара ярдәм итүнең мөһимлеген тагын бер кат ассызыклау мөмкинлеге бирде. Бу темадан читкә китмичә, безнең чираттагы катнашучыбыз җырны үз хатынына багышлаган. Скважиналарны химик эшкәртү буенча оператор булып эшләүче Айнур Сәлимов фестивальдә елда катнаша. Репертуарында елдан елга алмаштырып, әле татар, әле рус телендә җырын башкара. Үзебезнең талантыбызны күрсәтәбез һәм инде күптән күрешмәгән дуслар белән очрашабыз. Бу инде бик күңелле вакыйга минем өчен. Бик зур рәхмәт шушылай безне поддержать иткәнгә һәм инде безгә ышанганга бик зур рәхмәт. Ике сәгать ярымлык концерт бер сулышта үтте. Гомум команда зачетында Гран-при исеменә һәм үзешчән сәнгать бәйгесенең көче баручы кубогына икенче ел рәттән ТНГ групп оешмасының командасы ия булды. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Сезнең лаеклы бүләкләр алуыгыз уңаеннан чын күңелдән котлыйбыз. Соклангыч иҗатыгыз өчен шиксез рәхмәтебезне һәм югары осталыгыз өчен горурлыгыбызны белдерәбез. Переходящий, по-моему, не переходящий кубок. Стабильный кубок. Большое спасибо вам, бик зур рәхмәт. Быел күренекле татар эшлеклесе композитор Фәрит Яруллинның тууына 110 ел, аның исемен йөртүче Әлмәт музыка күлияте оешуга 60 ел. Шул уңайдан Әлмәт музыка күлияте берничә бәйрәм чарасы үткәрәчәк. Күлиятның алтын фонды педагогларны бүләкләү тантанасы беренчесе булды. Анда безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Вы знаете, нам действительно очень повезло, то 60 лет назад у нас появился музыкальный колледж. Әлмәт музыка күлияте педагогларының хезмәтләрен, талантларын һәм районның мәдәни тормышына керткән өлешләрен хөрмәтле кунаклар билгеләп үтте. Шулай ук укытучылар һәм студентлар коллективын видео элемтә аша космонавт Россия герое Антон Шкаплеров котлады. Әлмәт музыка күлияте үзенең 60 еллык тарихында 2000 ярымга якын квалификацияле белгеч чыгарган. Безнең чыгарылыш сыйныф укучылары бөтен җирдә. Безгә иң мөһиме республиканың көньяк көнчыгышын тәэмин итү. Укучыларыбыз алга таба да укуларын дәвам итә. Консерватория, югары уку йортларына керә. Аларны безнең талантларыбызны һәр вакыт Татарстаннан читтә дә, чит илләрдә дә эшләргә чакыралар. Колледжның алтын фондын педагогларны мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләклиләр. Укытучылар коллективының югары профессионаллыгы һәм осталыгы укучыларның уңышлары белән раслана. Ел саен алар төрле бәйгеләрдә катнашалар, үз казанышлары исемлеген тулыландыралар. Һәрбер сәхнәгә чыгу профессиональ үсешкә ярдәм итүче яңа тәҗрибә дип билгеләп үтте Адель Мутыйгуллин. Ул шулай ук кеше факторы өйрәнүдә мөһим роль уйный ди. Я в целом люблю музыку и Мин гомумән музыканы яратам һәм үз вакытында мине балалайка укытучым бу искиткеч коралга чын мәхәббәт уятты. Мин үз белемемне, осталыгымны, энергиямны яшь, бездән талантлырак булган студентларга, безнең колледж укучыларына бирергә телим һәм шәһәребезгә бик күп балалайка белән уйнала торган музыка бүләк итәсем килә. и подарить нашему городу много балалайчной музыки. Гүзәл Брагина фортепиано классы буенча укытучы. Үзе дә вакытында әлеге колледжны тәмамлаган. Аның өчен студентларга белем бирү генә түгел, аларны иҗатка рухландыру да мөһим. Очень вдохновляют студенты, которые относятся с таким творческим
Ижади дәрт белән шөгыльләнүче студентлар бик рухландыра мине. Кай вакыт дәрескә килгәч, мин алардан бары биремне башкарганны көтәм. Ә ул әйдәгез шулай сынап карыйк. Менә тагын шушының да өстәп эшләдем диюләре илһамландыра. Алга таба да студентларны шулай рухландырып эшлисем килә. Хочется просто нестись по этим волнам, как бы творческим, и вдохновлять других тоже на эти же подвиги. Приглашаем коллектив телекомпании «Луч». Юбилейны бәйрәм итү кысаларында уку елы дәвамында төрле чаралар узачак. Киләсе педагоглар һәм студентларның иң яхшы әсәрләре белән концерт 21 апрельдә драма театрында узачак. Матурлыкка илтә юлларыбыз, төшенәбез хәйләр серенә. Остазларга булган рәхмәтебез, җаннан күчә җырлар сүзенә. Идея солили на сердце радостно, нам 60. Все сопричастные к большому празднику. Благодаря. Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә мәктәп театр коллективларының Сәйер шәһәр күләмендәге фестивале булып узды. Онда 8 мәктәптең театр берләшмәләре катнашты. Балаларның артистлык талантларын Айгөл Шәрәфиева карап кайтты. Театр яктылыкка нурга илтә дигән девиз белән чыгыш ясаучы 2нче лицей укучылары шатланып туя алмый. Алар мәктәп театр коллективлары арасында узган фестивальне ачып җибәрүчеләр. Укучылар Абдулла Алишның Койрыклар әкиятен сәхнәләштергәннәр. Монда безнең 2нче сыйныф укучыларыбыз катнаша. Без инде түгәрәккә йөрибез, түгәрәктә шушы спектакльне әзерләдек. Бу спектакльдә безнең 11 укучы катнаша. Карабаш бистәсенең 2нче мәктәбе укучылары әлеге чарада 2нче елын катнаша. Исәпләре зурдан 1нче урынны алу. Моның өчен зур тырышлык куйганнар, репетицияларга йөргәннәр. Без көндә мәктәптән соң бергәләшеп, җыелып әзерләндек. Костюмлар таптык. Бу театр фестиваленең муниципаль этабы. Ул укучылар арасында сәләтле балаларны барлау, аларда татар телен үстерүгә кызыксыну уяту, балаларның иҗади мөмкинлекләрен тормышка ашыру максаты белән уздырыла. Бүген без шәһәр күләмендә фестиваль, театрлар фестивале уздырабыз. Бу фестивальдә безнең барлыгы 8 мәктәп катнаша, финалга чыгучылар. Балаларның чыгышы тамашачыны да, мәртәбәле жюрины да битараф калдырмады. Балалар аларны үз чыгышлары белән көлдерделәр дә, шатландырдылар да. 1нче урынга 2нче лицей театр төркеме, 2нче урынга 4нче мәктәп коллективы, 3нче урынга Карабашның 2нче мәктәп укучылары лаек булды. Җиңүчеләр шәһәрдән Казанда узачак чарада яклаячак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел көннәрендә космонавтика көне уңайыннан Мира спорт сәламәтләндерү комплексында Әлмәт шәһәренең йөзү буенча ачык беренчелеге узды. Республикабызның 19 районыннан 300дән артык спортчы катнашты. Спортчыларны видео элемтә аша космонавт Россия Федерациясе герое Солижан Шәрипов сәламләде. Җиңелсу һәм тиз секундлар теләде. Традицион ачык беренчелек башка еллардан аерыла. Йөзү Федерациясе вице-президенты беренче тапкыр Сибайк белән йөзү ярышы да үтәчәген билгеләп үтте. Это новый вид спорта, где в течение ближайший еще месяц, наверное, не прошло. Бу яңа спорт төре. Ярославль өлкәсеннән Сибайк белгечләре килеп, безнең тренерларны, бигрәк тә сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар белән шөгыльләнүчеләрне өйрәтеп, алардан имтихан алуларына бер айда узмагандыр. Шулай ук алар безгә берничә Сибайкта бүләк иттеләр. И подарили нам несколько Сибайков. Оештыручылар әйтүенчә, Сибайк ул су асты велосипеды. Бу җайланма билбау каеш белән беркетелә. Педальләр ярдәмендә йөзүче артындагы винтны хәрәкәткә китерә. Суда алга бару өчен кешедә гадәти тормышта үсеш алган иң көчле һәм чыдам мускуллар кулланыла. Таисия Шурунова Сибайк белән йөзү әлегә авыр бирелә. Әмма моңа карамастан ул беренче урынны яулый. Честно говоря, очень необычно. В первый раз такое попробовала. Дөресен генә әйткәндә, мин моны беренче тапкыр сынап караганда уңайсыз иде. Аяклар белән әйләндерү авыр. Ләкин мин әлеге төр белән алга таба да шөгыльләнер идем. Әлбәттә, шундый яңа төр барлыкка килгәнгә мин бик шатман.
5 яшь төркеме өчен оештыручылар айрым дистанциялар әзерләгән. Иң яшьләре 100 метр, өлкәннәр 200 метр йөзде. Вилданка Таулин 4 яшьтән йөзү белән шөгыльләнә. 5 ел элек әнисе йөзүгә алып килгәнгә хәзер рәхмәт кенә әйтәм ди. Yüzülge mene eni alıp geldi. Yüzülle min yaratam. Иң яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр лаеклы медальләр белән бүләкләнде. Ладошки не жалеем, хлопаем. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.